Дуслар, туганнар һәм почти туганнар, хәерле көн. Минем барыбыз өчен дә күңелле яңалык бар. Бу яңалыкка без инде шактыйдан сезнең белән ипләп кенә атлап килдек. Мин инде май аенда ук сезгә сөрән салдым. Дуслар, әйдәгез, әйтченең язылучылар сафын 5000-гә җиткерик дип. Без сезнең белән тырыштык. Беләм, кайбер язылучылар хәбәр иттеләр, туганнарын, дусларын, күршеләрен барысын әйтчегә чакырганнар. Һәм ниһаять июнь аенда безнең язылучылар саны 5000-гә җитте. ВКда шундый мөмкинлек бар, монетизация видео дип атала, ягъни язылучылары 5000-нән күбрәк булган төркемнәргә акча эшләү мөмкинлеге бирелә. Һәм менә шушы төркемнәрдә урнаштырылган видеоны караган өчен, һәрбер карау өчен күпмедер акча түләнелә. Күпме икәнлеген мин сезгә хәзер әйтә алмыйм, чөнки һәр очракта бу индивидуаль. Без июнь аенда гаризаны ВКга җибәрдек, ләкин ни кызганыч, безнең гаризаны кире бордылар, ягъни әйтчегә акча эшләү мөмкинлегеннән коры калдырдылар. Мин сәбәбен белешә башладым, ни өчен? Миңа ачыктан-ачык әйтә алмадылар, әйттеләр, сезнең төркемегез безнең кагыйдәләргә туры килми, ягъни боза булып чыга. Мин төпченә башладым, чөнки ул кагыйдәләрне кат-кат укыдым, ләкин инде шик тудыра ала торган, ягъни кагыйдә боза торган пунктны таба алмадым. Шуннан мин җәмәгать мәҗбүр булдым язарга хат. Хатны мин юлладым төрле милли ведомстволарга, Федеральное агентство по делам национальностига да җибәрдем, Дәүләт думасына да, шул вакытта Татарстанның төрле ведомстволарына, Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановка, Бөтендөнья татар конгрессына, Дәүләт советына кая мөмкинлек бар, бөтенесенә яздым һәм миңа җаваплар килә башлады ВКдан, ләкин алар гадәти отписка иде. Мин инде уйладым, бернинди нәтиҗә булмас дип. Ләкин шул ук вакытта, дуслар, монетизация видеога җибәрелгән гаризаны кире кайтканнан соң 2 айдан яңадан гаризаны калып бирергә була. Мин инде әллә ни өмет итмәдем, чөнки миңа июньдә җибәрелгән гариза вакытында кире бордылар, ләкин сәбәбен әйтмәделәр. Мин сәбәбе нәрсәдә белмичә турып, 2 айдан соң кабат гаризаны бирүдән мәгънә күрмим, чөнки мин бит белмим, миңа нинди хатаны төзәтергә кирәк. 2 ай үтте, көрәшә торгач, хатлар яза торгач, һәм августта мин гаризаны яңадан җибәрдем. Беләсезме, мин төрле ведомстволарга җибәрелгән хатта нәрсә дип күрсәттем сәбәбен, чөнки контент татар телендә булганга дип фаразладым. Чөнки монетизация видео программасында язылган, акча түләнелә торган контент нинди критерийларга җавап бирергә тиеш, һәм мәсәлән, кайсы очракта кире кагыла гариза, анда кагыйдәләре шактый, ләкин монетизация видео кушылган төркемдәге видеолар кагыйдәне бозама юкмы, аңлар өчен моны бит инде робот тикшерә. Билгеле, урыс телендә ул алгоритмнар көйләнгән анализлауга мәгълүматны. Ләкин күрәсең, татарча язылган төркемнәрдә нәрсә анда? Бәлки кем белә, мин бәлки берәр астыртын эш алып барамдыр. Бәлки сәясәткә, дәүләткә кагылышлы ниндидер әйберләр алып барамдыр. Күрәсең, шушы информацияны анализлауга ВКның алгоритмнары көйләнмәгән. Ләкин дуслар, ул бит минем проблема түгел. Безнең Россиядә бөтен телләр бертигез дәрәҗәдә. Шуңа күрә булсын ул милли телләрдә дә анализлый торган алгоритмнар. Ахыр чиктә, дуслар, бүген бик күңелле яңалык килде. Әйченең җибәрелгән гаризасын хупладылар һәм бүген 25 августтан әйче акча эшли ала дигән сүз. Мин инде сезне дә, дуслар, ихластан котлыйм, үземне дә котлыйм. Бу минем өчен бик зур җиңү. Үз мисалында әйтергә телим, дуслар, бер кайчан да кул төшерергә ярамый. Һәр вакыт алга барырга кирәк, һәр вакыт көрәшә белергә кирәк. Ләкин көрәш бу уңай мәгънәдә дип әйтәм, чөнки көрәш бу очракта үзеңнең хукукларыңны даулый белергә кирәк. Мин бит кайдыр, мәсәлән, сәнәк тотып, я анда пистолет тотып, Кызыл мәйданга да башка җиргә бармадым, ачык игълан итмәдем. Ягъни мин закон нигезендә хат яздым. Минем хукукларым бозыла дип, һәм төрле ведомстволарга җибәрдем. Шуңа да, дуслар, әгәр дә сезнең хукукларыгыз кысыла икән, шикләнелә икән һәм сез моның белән ризалашмыйсыз икән, сез хатлар яза аласыз. Без шундый хукукый дәүләттә яшибез. Әле күрәсең, менә шундый хатлар язуның мәгънәсе бар. Әйтчегә монетизация видео программасын кушып куюлары тагын нәрсә дигәнне аңлата. Димәк, социаль челтәрләрдә милли контент белән акча эшләп була дигән сүз. Ләкин сорау барлыкка килә. Күпме акча эшлисең? Дуслар, моның өчен әлбәттә вакыт кирәк, чөнки мин әле үзем дә белмим. Бүген генә кушып куйдылар ул монетизация видео программасын. Күпме акча эшләве без сезгә кызык булачак. Комментариядә языгыз әле. Әгәр дә сезгә кызык дисәгез,
Әйтшінің ақшасын санау. Чөнки күп тапкыр әйткәнем бар. Әйтші бу безнең уртак проектыбыз, дуслар. Чөнки аны мин генә түгел, сез яшәтәсез. Сез керәсез, карыйсыз, комментарийлар язасыз, реакция белдерәсез. Менә шул очракта гына проект һәм төркем эшли ала. Әгәр дә сез булмасагыз, минем ул эшләүнең бернинди мәгънәсе дә булмас иде. Шуңа да, дуслар, монетизация видеодан кергән акчаны без әлбәттә сезнең белән ул акчага конкурслар оештырачакбыз, проектлар уйнатачакбыз. Ягъни bir-birimizni менә шулай тулыландырып яшәячәкбез. Инде мин сезне шушындый минем өчен дә һәм гомумән бөтен татар милли благосферасы үсеше өчен мөһим булган шушы вакыйга белән котлыйм. Комментарийларда шулай әйдәгез, bir-birimizni котлыйк. Тәмле сүзебезне, ихлас теләкләребезне, дуслар, жәлләмик, язылучылар сафы артсын, башка кешеләр дә күрсен. ВКда дөрестән дә милли контент белән акча эшләп булуы турында. Күпме эшләү әйтәм бит, бу икенче мәсьәлә, мин ул турыда хәбәр итәрмен, ләкин бер тапкыр кире борып монетизация видео хатлар язганнан соң без ниһаять беренче максатка ирештек. Безгә бу мөмкинлекне бирделәр. Алла таба ничек булачагын мин сезгә, әгәр әйтәм бит, кызык булса, күрсәтә барырмын. Дуслар, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә бердәм булып, бергә булып, яме?